Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Rajab oylарын uzdırıp, гамәл гыйбадәтләрдә уразалар тотып, зикр тәсбихләр әйтеп уздырырга насыйп булды. Аллаһка шөкер. Һәм хәзер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Шагбан аена аяк бастык. Шагбан ае турында Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям шундый сүзләр әйтеп калдырган. Рәҗәб ае турында әйтеп, Рәҗәб ае ул да булса Шахруллаһ ди. Ләкин Шагбан ул да булса Шахрыр Расул. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның ае дип әйтә. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям минем аем дип әйтә. Һәм киләсе аебыз Шагбан аеннан соң килгән ай ул да булса мөмин мөселманнар өчен рәхмәт буларак иңдерелгән бер ай Рамазан ае. Рамазан аена әзерлекне әлбәттә без сезнең белән Рәҗәб аенда башлап җибәрдек. Шушы форсат белән кулланып, Рәгаиб кичәләрен, Мираҗ кичәләрен уздырдык һәм шушы Шагбан айларына аяк бастык. Әлхәмдүлилләh. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Шагбан аен ничек каршылаган, ничек уздыргансың дигән сорауга без шундый җавап кайтара алабыз. Сахабаларның кайберләре безгә шундый сүзләр әйтеп калдырган. Шушы айда Расул Акрам алейхиссалату вассалам күп кенә ураза тотарга тырышкан. Рамазан аеннан тыш иң күп ураза тотылган вакытларның берсе ул да булса Шагбан ае булган дип әйтелә. Шуңа күрә дә без шушы сөннәтне үзебезгә дә алып, әлбәттә, үзебезне Рамазан аена әзерлекне күрсәтеп, шушы айларда да нәфил уразалар белән шөгыльләнсәк бик яхшы булыр. Ләкин Расул Акрам Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук безгә тагын бер киңәшен калдыра. Ягъни Шагбан аеның беренче яртысында уразалар белән уздырсак, икенче яртысында инде исә без Рамазан аена әзерлекне әзрәк кенә ял итеп, көч җыярга тиеш булырбыз. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә күрсәткән сөннәтне тотып, үзебез дә Рамазанга шушы әзерлекне күрсәтербез. Шулай ук, әлбәттә, Шагбан аеның тагын бер фазиләте, тагын бер күркәм ягы ул да булса бер мүбәрәк булган кичә. Нәкъ менә Шагбан аеның уртасында, 15нче көненә булган кичәдә Шагбан аеның инде энҗе бөртеге, Шагбан аеның матур бизәге ул да булса Бәраат кичәсе. Бәраат кичәсе турында әлбәттә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тарафыннан килгән хадис шәрифләрдән беләбез. Шушы кичәдә мөмин мөселманнарның, адәм балаларының бер еллык ризыгы, бер еллык гомере, бер еллык тормышы язылып куела. Һәм әлбәттә шушы кичәдә без әлбәттә гамәл гыйбадәт белән каршы алсак, шушы кичәдә дуа ва мөнәҗәтләрдә булсак, Раббыбызга ялварып, истигъфарлар кылып, Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә мөрәҗәгать итсәк, һичшиксез хәерле булыр. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы айның фазиләте турында шундый сүзләр әйтеп калдырган. Калган пәйгамбәрләрдән минем өстенлегем нинди рәвештә булды икән, Шагбан аеның да калган айлардан булган өстенлеге нәкъ менә шундый диде. Ягъни шушы айның әһәмиятен, шушы айның мүбәрәк булуын Расул Акрам алейхиссалату вассалам безгә аңлатып күрсәтте. Һәм һичшиксез без дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәте буларак шушы айга хөрмәт күрсәтеп, күбрәк салават шәрифләр әйтеп, истигъфарлар, тәүбә кылып, дуалар ва мөнәҗәтләрдә булып, Раббыбызга ялварып, инде гамәл гыйбадәттә үткәрергә тырышсак, Рамазан аена әзерлегебезне күрсәтеп, Рамазан аенда изгелекләргә әзер булуыбызны шушы вакытта тасдикласак, һичшиксез инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә бер адым ясаган булырбыз. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы Шагбан айларын мүбәрәк кылсын. Дуаларыбызны, изге гамәлләребезне ихлас күңелләребездән фазл рәхмәте белән кабул итсен. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر.